Hürmetli televizor караучылар, Sabah телевидениесында сезнең тәбрикләү хатларынан төзелгән «Җырым бүләгем» дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Гомер йомгаклары аккан су кебек тиз сүтелә икән. Безнең дә кадерле әтиебез Саба районы Явылыштау авылында яшәүче Ярмиев Зиннур Ярмөхәмәт улына 17 июльдә 85 яшь тула. Шушы истәлекле бәйрәм көнендә әтиебезгә иң олы рәхмәт хисләребезне җиткерәсе килә. Әтиебез гомер буе Калинин исемендәге колхозда тракторчы булып эшләп лаеклы ялга чыкты. Авылыбызның басу кырларының һәр карыш җиренә аның маңгай тире тамган. Бала чагы авыр сугыш елларына туры килгән. Әтиебез кичкенәдән атлар яраткан. Ир канаты ат булыр дигән сүзләр бик дөрес шул. Хәзердә атлар күрсә күңеле күтәрелә аның. Шуңа күрә сабан туйларын, ат ярышларын бик ярата. Еш кына әтиебез безгә 3 ел Германия җирендә хезмәт итеп кайтканын яратып сөйли. Русча сөйләшергә өйрәнеп, тәртипкә өйрәнеп кайттым ди. Әтиебез кыска сүзле, вәгъдәсендә торучан, һәр эшне вакытында эшли белә. Авыр эшләрдә эшләсә дә, һәр чак чиста, пөхтә, ышанычлы ир-егет була белде. Хәзердә хәтере яхшы, зихене ачык, оныклар белән әңгәмә корыга, гыйбрәтле вакыйгалар сөйләргә ярата. Иртүк тора, һәр чак хәрәкәттә, кулыннан килгәнчә хезмәтен куя, хәрәкәттә бәрәкәт диләр бит. Гомер дәвамында әтиебездән бер авыр сүз дә ишетмәдек. Әниебез Миңнанур белән 59 ел иңгә-иң куеп яшәп 6 бала тәрбияләп үстерделәр. Без бик җылы, кайгыртучан, ризыклы, догалы гаиләдә үстек. Әби-бабай тәрбиясе дә насыйп булды. Хәләл никах белән матур туйлар ясап, әти-әни безне парлы тормыш юлына чыгарды. Барыбыз да югары белем алдык. Рәхмәтебез чиксез аларга. Кызганыч, әниебез инде дөньяда юк. Вафатына 3 ел була. Урыны җәннәт түрләрендә булсын. Бүгенге көндә әтиебез төп нигездә энебез Рифнур, киленебез Гүзәл тәрбиясендә яши. Аның 15 оныгы, 6 оныкчыгы бар. Төп нигездәге иң кадерле, иң яраткан, иң сөекле кешебез ул. Аллаһ Раббыбыз аңа хәерле озын гомер, нык зиһен, саулык, сәламәтлек, бары тик шатлык, сөенечләр генә насыйп итсә иде. Аны шушы гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Күп еллар безнең янәшәдә булуын, барыбызны сөендереп, озын-озак вакытлар яшәвен телибез. Һәм иң улы, иң зур, иң ишкерсез рәхмәтләребезне әйтәбез. Иртүк торып көтүләрне куып, хәерле юл теләп кем кала? Аппак күлмәк, түбәтәен киеп, җомга намазына кем бара? Һәр бер авыруның хәлен белә, барсын таный, күрешеп сөйләшә, күрше-күләннәргә сәлам биреп, иртә таңнан шатлык өләшә. Соңгы юлга озата һәр танышын, дуга кыла үлгән артыннан. Әни, әби-бабай, туганнарның хәлен белеп кайта бер тыннан. Туган йортыбызның яме бит син, кояштан да нурлырак терәк. Исән генә була күр әтием, син бит безгә бик тә бик кирәк. Йыллар исәбенә күз салмыйча, калсаң иде һәр чак көчеңдә, баш иябез сиңа хөрмәт белән, рәхмәт яусын барысы өчендә. Иң изгетләкләр белән олы кызың Марзия, киявең Данил, улларың Мансур, Илнур, Рифнур, киленнәрең Фирдәвис, Зөлфия, Гүзәл, кызларың Фалиянур, Ләйсән, кияүләрең Рәшит, Айдар һәм 15 оныгың, 6 оныкчыгың дип нокта куела тәбрикләү хатыбызга. Әлбәттә, без дә сезне күркәм улуг юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Бәхетле картлык насыйп итсен Ходай. Әткәйле йорт, атлы йорт, төзек ипле маллы йорт. Әткәйле йорт, кунакчыл йорт, бишекле йорт, балалы йорт. Әткәйле йорт, җанлы йорт, учагында сүнмәс ут. Арбалы йорт, чалгылы йорт, бу йорттан һич китмәс бот. Гырып гадәтен саклаган, нигезле йорт, нурлы йорт.
ғадатын сақлаған негізлі йұрт нұрлы йұрт балалы йұрт құрайлы йұрт Тальяны мұңлы жырлы йұрт Тұпсан қаршы алған Тамбынлы йұрт туғаншылы йұрт Фатихасын беріп қалған Бисмиллалы ғазиз йұрт Ғұрф ғадатын сақлаған негізлі йұрт нұрлы йұрт балалы йұрт құрайлы йұрт Тальяны мұңлы жырлы йұрт ғұрф ғадатын сақлаған негізлі йұрт нұрлы йұрт балалы йұрт құрайлы йұрт Тальяны мұңлы жырлы йұрт балалы йұрт құрайлы йұрт Тальяны мұңлы жырлы йұрт Hürmetli televizor караучылар, Саба телевидениесінің бүгінгі күнгә булган тапшырулары ахырына якынашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр диеп сау булашабыз, ялларыгыз күңелле һәм дә файдалы үтсен.